Кадерле дуслар, менә бүгенге концертта безнең шул кадәр күңелләр булды. Барлык халык рәхәтләнеп ял итте. Менә шушы Мирас татар халык хорының җитәкчесе һәм аккомпаниаторы ул безнең якташыбыз Наил Бариев. Әйдәгез Наил абыйның үзе белән аралашыйк. Наил абый, бүгенге очрашу сездә нинди тәэсирләр калдырды? Һәрбер әйбернең нигезе фундаменты була. Менә бу шушы авылы безнең нәселнең фундаменты. Шуңа күрә бу авылга кайтканда мин бик дулкынланып кайттым. Халыкны күрәсем килде. Менә бу халыкны, бу тамашачыны күреп, аларның ничек күңел салып, күңел белән бирелеп, үзләре дә җырлап утыргач, бик матур хисләр туды. Чынлап та һаман да очрашасы, күрәсе килә торган хисләр калды. Менә шушы халык, шушындый чаралар ешрак булсын иде. Менә без алган тәрбия ул үз нәселеңне ярату сыйфаты, үз халыкыңны ярату сыйфаты, үз мәдәниятеңне ярату сыйфаты, ул һәрбер кешенең тормышында нигез булып тора. Монда нәкъ нигез, без шуңа инандык. Без бик канәгать. Бик зур рәхмәт сезгә, алга таба да иҗади уңышлар телибез һәм киләчәк очрашуларга кадәр дип бүгенгә саулашабыз. Рәхмәт.